Авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары яркәйдә матур, игелекле гомер кичерүче. Сөекле тормыш иптәшем, бала жанлы әтиебез, ягымлы, назлы карт әтиебез, хөрмәтле кодабыз, Рәис Хәләф улы Хәбибов нәкъ бүген туган көнен билгели. Кадерле безгә бүгенге матур гомер бәйрәме көнендә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр кебек. Сөеклебез, сиңа иң мөһиме корычтай нык сәламәтлек телибез. Сау сәламәт булып, киләчәктә безнең белән бергәләп матур алтаңнарны, Ходай Тәгалә бүләк иткән һәрбер якты көнне күңел күтәренкелеге, шатлык, сөенечләр белән каршы алырга язсын. Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез, һәм шундый изге җанлы, балалар өчен üzülеп торган, олы йөрәкле, үзенең таләпчәнлеге, үгет нәсихәтләре, киңәшләре белән безне тормышта дөрес юл сайлап, яшәргә өйрәткәне өчен аңа чиксез рәхмәтлебез. Һәм шундый әтиебез белән горурланып яшибез, дип язалар юбилярның балалары. Сөеклебез бар гомерен мәдәният тормышына багышлаган кеше. 1982 елдан башлап район мәдәният йорты директоры вазифасын башкара. 40 елга якын район халкын эчтәлекле, җыр моңга бай, чагу бизәкле мәдәни чыгышлар белән сөендерә. Күңелле ял сәгатьләре бүләк итә. Рухи азык өләшә. Үз эшен яратып, бар күңелен биреп, җиренә җиткереп үти. Яшь буынны мәдәният серләренә өйрәтүгә бар көчен, булмышын сала. Намуслы фидакар хезмәте хөкүмәтебез тарафыннан да югары бәяләнде. Кадерле без Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исемен зур горурлык белән йөртә. Эшендә хөрмәтле, ихтирамлы җитәкче булса, безнең өчен, гаиләсе өчен үрнәкле гаилә башлыгы. Әти, карт әти ул. Яшьлегендә Игмәт авылы сылуы, әниебез Венера Вазир кызы белән гаилә корып, 3 балага гомер бүләк иттеләр. Эшебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстерделәр. Бүген олы кызлары Алия, тормыш иптәше Арман белән Аяна исемле кыз үстерәләр. Һәм инде шушы көннәрдә әтигә, карт әтигә олы бүләк булачак бәбәй алып кайтырга җыеналар. Алла бирса. Уртанчы кызлары Альбина гомер юлдашы Вадим белән ерак Сибир якларында, Сургут шәһәрендә яшиләр. Кызлары Ангелинаны тәрбиялиләр. Ангелина карт әтәй белән карт әнисен сөендереп, гел яхшы билгеләрне генә укый. Хәбибовларның төпчекләре, нәселләрен дәвам итүче уллары Артур Дүртөйле шәһәренең нефть колледжының соңгы курсында белем ала. Алла бирса, быел кулына диплом ала. Без тормышта шундый изге җанлы, бала җанлы, мәрхәмәтле кешеләребез булуына чын күңелдән шатланабыз. Бәхетебезгә сөенеп бетә алмыйбыз. Шулай киләчәктә дә пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп кенә, сандугачлардай сайрашып кына, безнең балаларыгызның кадер-хөрмәтен татып, оныкларыгызның уңышларына сөенеп, бер кайгы-хәсрәтсез, бәхетле, озын гомер кичерүегезне телибез. Безгә күрсәткән барлык изгелекләрең өчен Ходай Тәгалә үзеңне зурласын. Безнең сиңа булган рәхмәтләребез иңнәреңә бәхет чаткысы булып кунсын. Гомерең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерлек. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Безнең өчен күпме тырышасың, борчыласың гомер эчендә. Онытмабыз сине бер вакытта. Рәхмәт сиңа барсы эчендә. Яшәү маягы син безнең өчен. Кешелегең белән үрнәк син.
Мең рәхмәт биргән тәрбияңә. Безнең өчен һәр чак кирәксин. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Венера, балаларың Алия, Арман, Альбина, Вадим, Артур, оныкларың Аяна, Ангелина, кыдаң һәм кыдагыйларың. Хөрмәтле Рәис Хәләф улы, ямьле язлар алып килгән туган көнегез котлы булсын. Гомер бәйрәмнәрегез сезгә көтелмәгән шатлыклар, куанычлы хәбәрләр генә алып килсен. Килер көннәрегез җир кебек матур, кояш кебек якты булсын. Балаларыгыз сөйләгән җыр, хатта әйтеп бетерә алмаган теләкләрнең дәвамы булып яңгырасын. Yolların ötkende sinetimin ağırnek Kengешimde, sırdaşımda her şaktan aklı direk Yuvatasın ağır şakta bölüşesin şatlığım İretin görebilirge bu dünyanın aklığın Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Mühim kişim yaşamında sin ol etiyim Her vakitta yanaşımda yaratkanım azizim Ömür birsin Huday seni soğuktan ayırmasın Parlap uçkan kanatlarga davullar kogılmasın Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Kaderli gözlerinde bәхет nuru sibilsin Şatlıklardan süyünüşten ömür yolun örelsin İzgi tilek yüreğimde bu jırımda hislerim Mine bәхетlisin bulganıga uzak yaşatkayım Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Nektesim bulganın üçün kaderlik işim minim Kaderlik işim minim Uzak yaşa